Hayırlı kеш, siz Müslim televideniyesi tapşıların qoraysiz yanılıqlar çağrılışı bilen studiyada men Rimma Avzalova jirligi bizde bolan waqigalar turunda qısqacha. Jeyt tüzülüş remont işi Abdulla Tuqay ismindagi Müslim orta maktabında remont tugallanu oldunda. Remonttan soň bilim uşağı ýaňa tüs aldy. Maktabda iş barışı bilen Svetlana Fazlova tanışıp qaytdy. Abdulla Tuqay ismindagi Müslim orta maktabında remont tüzüklendirүү işleri iyun başında start aldı. Bugünkü günde maktab binasında da tышкы ülüşünde de remont işleri tügellenip kile. Uzaklamay maktab yanaşasındagi kitap skverida birinci okuşçuların karşılar. Барлык кабинетларда да мотор ittirip ишиклерибиz alıştırıldı. Ayırım məxsus o'qituvchilarga medraflar işlendi, staloviy qizlarımızga işlendi. Ondan soň indi ümit punktimiz yangadan motor jihazlandırdı, bütün şkaflar, neler yasalып koyuldu. Ağaç işleri bilen konstruksiyalar yasaldı, skameykalar 20'ge yakın skameyka yasaldı. Allarını işlep, motor ittirip, bütün kadınlar gruplar neler işlenip keldi. Мәктәп коридоры, спортзал диварларын штукатурлау буяу эшләре тәмамланган. Буяулар гаммасы һәр кайда бер төсле булуы белән җәлеп итә. Мәктәп дизайнында бердәм стиль тудыра. Ашханәдә, сыйныф бүлмәләрендә түшәмнәр тигезләү башкарылган. Бүлмә ишекләре затлы, сыйфатлы, яңага алыштырылган. Ремонт эшләрен Яршаллы шәһәреннән Техноресурс төзүчеләр оешмасы алып бара. Здесь мы совершали ремонт по заявке Муслимовского района. Совершили отделка у нас была, частичная отделка, замена дверей была, плитки, все тоже произвели, спортзала, покраска, все сделали, капитальный ремонт, замена была витражей, плюс дополнительно еще стадия у нас завершения уже заканчивается. Төзекләндерү эшләре җирле бюджет хисабына үткәрелә. Район җитәкчелеге Абдулла Туқай исемендәге мәктәптә ремонт сыйфаты белән танышты. Төзекләндерү нәтиҗәләре уңай бәя алды. Атна азагына кадәр мәктәптә юу җыештыру эшләре башкарылачак. Светлана Фазылова, Динар Минхажев, Müslim телевидениесе. Киләчәк паркында эш дәвам итә. Бөтен Россия татар авыллары Сабан туена әзерлек тулык куәтенә бара. Паркта төзелеш эшләре төгәлләнеп килә, буяу эшләре белән бер рәттән паркта газон җәю эше дә бара. Киләчәк паркыннан Лилия Шәймиева репортажы. Müslim'in Киләчәк паркында эш көрли. Районның оешма предприятиеләре көче белән бу көннәрдә Сабан туе узачак мәйданда төзекләндерү эшләре бара. Паркка төшә торган юл асфальтләшәнеп килә. 2000 артык машинага исәпләнгән 6 парковка ясалды. Зур сәхнәләр ясалды, тротуарлар, кешеләр һәм велосипедларда йөрүчеләр өчен инде бөтен уңайлыклары белән аларның буена ут янтыркычлары куелды. Мотор автоматиклар дип без мотор утлар янып тора торган һәрбер нокталарда инде. Сабан туе узачак мәйдан территориясында зур һәм кече амфитеатр ясалды. Алар барлыгы 7000 кешене сыйдыра ала. Шулай ук зур сәхнәдә эшләнеп бетте. Бу атнада Сабан туе мәйданында рулонлы газон җәю эше бара. Җәйге ялда булуларына карамастан, район учреждениеларында хезмәт куючы егет-кызлар уттай кызу кояш астында газон җәю белән мәшгуль булды. Газонга су махсус автоматлаштырылган газон системасы белән сибеләчәк. 10 тонна су сыйышы савытлар мәйдан территориясе янәшәсенә урнаштырылган. Сабан туе үтәчәк үзәк мәйданда безнең менә төзекләндерү моторлау эшләре бара. Бүгенге көндә менә ишмәт предприятиеләр белән без берлектә газон җәябез. Монда безнең мәгариф структурасы, мәдәният хезмәткәрләре, шулай администрация хезмәткәрләре барсы да күмәк булып, менә шушы эшне бергәләп мотор итеп башкарабыз. Көн мотор кояшта, менә безнең шушы Сабан туе мәйданында безнең Müslim районының хезмәткәрләре мотор итеп көч куялар. Райондашларыбыз тырышлыгы белән Киләчәк паркында шактый эшләр башкарылды. Сәүдә нокталары эшләнеп бетү алдында. Ипподром эшләнеп бетте. Биредәге утыргычларда 2000-гә якын кеше томаша кыла алачак. Тагын сату нокталары 9 дәнә ясалды. Монда инде бер ноктада шулай кешеләр килеп, бик күп кенә урыннары бар, урнаша алалар инде. Питание нокталары да, сату нокталары да барысы да җайлыгына бер урында. Көн сайын организациялардан кешеләр чыгып, монда инде тырмалыйлармы, анда су сибәбезме, балчык ташыйбызмы, газон итәбезме, барысы да шуларның кешеләренә белән эшләнде. Шуларга бик зур рәхмәт. Алар көндез эшләсәләр инде кич белән шу урыннарда үзләре төшеп, гаиләләре белән ял итәләр инде. Киләчәк паркы чын мәгънәсендә киләчәкне күздә тотып эшләнә. Биредә туйлар, мәҗлесләр үткәрү мөмкинлеге дә булачак. Шул максатны күздә тотып ясалган 2 ял ноктасында барлыгы 400 кеше ял итә алачак. Шулай ук паркта ашханә, туклану нокталары да ясалып бетте дияргә була.
Мөслим стилендәге яктырткычлар саны гына да 2000-гә якын. Кубатланмас һәм үзгә итеп эшләнгән мондый парктан һәркем канәгатьтер мөгаен. Лилия Шәймиева, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. Юллар төзүк, счет сайын диярлек светофорлар куелган, шулай да юл транспорт һәлакәтләре саны кимеми. Сәбәп нидә? Бәлки райондашларыбыз юл хәрәкәте иминлеге кагыйдәләрен белмидер. Теманы Лилия Шәймиева дәвам итә. Быел җирлегебездә 5 юл транспорт һәлакәте булып, аларда 4 кеше тән җәрәхәте алган, 3 кеше вафат булган. Ел башыннан юл хәрәкәте кагыйдәләрен бузган өчен 1293 административ беркетмә төзелгән. Аларның 22-се исерек килеш транспорт белән идарә иткән өчен. Игътибарлы булырга тырышам, но шоферларга турында әйтә алмыйм, җәяүлеләр бик үк мәгънәле түгел. Менә безнең бар бит инде тротуарлар, әле генә дә бер ханымны урап үтәргә туры килде. Ул бара юл шитеннән, тротуар буш. Мөслим урамнарында шоферлар җәяүләр өчен бик игътибарлы булсыннар, кайбер вакытта менә теге яшел ут янганда далар безне чыгармыйлар инде. Менә шуңа күрә игътибарлырак булсыннар дигән теләктә калам инде мин. Юлларны ремонтлаганда алынган ясалма калкулыкларны кабат кую кирәк. Очып килгән машина хуҗасы алда калкулык барлыгын күреп, тизлекне киметми калмас иде. Юлга бала чагада йөгереп чыгарга мөмкин. Кайчак өлкәннәр дә машина килгән абайламый кала. Җәяүләр кичү аша балаларның кагыйдәләрне ничек үтәвен дә күзәттек. Яшел утында чыгабыз. Менә кызыл янып торганда чыгарга ярыймы? Яки чыгарга ярамый. Яшел утта гына чыгабыз, велосипедтан төшәбез дә этеп барабыз. Кызылда үтмибез. Район эчке эшләр бүлеге җитәкчесе Раил Гатауллин ДАИ хезмәткәрләренә төнге постларны тагын да көчәйтергә, аеруча ял көннәрендә активлыкны арттырырга, юлдагы имгәнүләрне һәм һәлакәтләрне киметү максатында төрле операциялар үткәрүне даими итәргә кирәклеген искәртә. Кәеф сафа кылып йөрүче яшьләр юлларда киеренкелекне арттыра гына. Юлга чыккансың икән, синең ялгышырга хакың юк. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. 8 июльдә гаилә мәхәббәт һәм тугрылык көне билгеләп үтелә. Бәйрәмнең максаты гаилә кыйммәтләрен популярлаштыру, гаилә һәм никах институтын ныгыту. Традиция буенча бу көнне озак еллар тату яшәүче үрнә гаиләләргә мәхәббәт һәм тугрылык өчен медале тапшырыла. Быел әлеге билге Ташлыяр авылында яшәүче 60 ел бергә гомер иткән Люция һәм Кәшбетдин Фәрраховлар гаиләсенә тапшырылды. Гаилә мәхәббәт һәм тугрылык көне популярлыгын югалтмый һәм аңа ихтыяҗ елдан-ел арта бара. Бу бәйрәм кешелекнең төп тормыш кыйммәтләре гаилә һәм мәхәббәт икәнен раслый. Ташлыяр авылында гомер итүче хөрмәтле Фәрраховлар гаиләсе бу көнгә мөнәсәбәтле рәвештә мәхәббәт һәм тугрылык өчен медале белән бүләкләнде. Кунаклар күркәм, нурлы гаиләгә чәчәк бәйләме һәм кыйммәтле бүләк тапшырды. Безнең 8 июль ул гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык көне дип игълан ителгән. Һәм менә шушы көн уңаеннан без инде районда менә шундый матур, үрнәк яшәүче гаиләләрне барлыйбыз да, аларга менә шулай итеп кунакка килеп бәләкәй генә алга үзләребезнең рәхмәт сүзләребезне җиткерәбез. Безнең авылда шундый гаиләләр бик күп, но шулар арасыннан да иңнәре Кәсветанлы Тепаниченда 60 ел, 60 көндә түгел, 60 айда түгел, 60 ел. Әйтеп кенә карар, кеше бер кеше гомере, шуңа күрә инде бу гомерне инде ничек итсәң дә үтә, яхшы итеп үткәрсәң дә үтә, начар итеп үткәрсәң дә үтә. Сез инде үзегезнең менә 5 балагызга һәм инде шушы авылдагы барлык гаиләләргә үрнәк семьяга. Ташлыярда гына түгел, районыбызда иң үрнәк, тирән ихтирамга лаек гаиләләрнең берсе ул Фәрраховлар. Гомер буе бер-берсенә тугры ир белән хатын, балаларын өзелеп яратучы әти-әни булып яшиләр. 4 буынны бергә бәйләп, балаларына, онык-оныкчыкларына ныклы терәк булып гомер кичерә алар. Район башлыгы Рамил Муллин исеменнән котлау хаты да адресларына укылды. 1960 елның январында гаилә корган Фәрраховлар берсеннән-берсе акыллы, тәүфиклы 5 бала үстергән. Медучилище тәмамлап, Ташлыяр авылына медицина хезмәткәре булып эшкә кайткан Люция апа озакламый шушы авыл егете Кәшбетдин белән кавыша. Бер кадәр җөрдек тә, уже алып кайттым мен аны. Мен аны гел шам мен элек җыри торганы як теге кешегә ишләп 60 яшка җиткәнче ди торганы юк. Хәзер 69-84 китте. 3 январ көнне 60 ел булды безгә. Мин канәгать бабайдан. Аллага шөкер. Ибрук исән генә булсын. Беребез не карашабыз. Хәзер икәү генә яшибез инде. Аллаһы Тәгаләгә мең тапкыр рәхмәтле мин. Чөнки
5 бөртүк алып кайттык. Күзләргенә тигезә күрмәсен. 5-се тиң исән. Фәрраховларның балалары, инде оныклары да тормышта үз урыннарын табып, гаилә корып яши. Җәйләрен йортлары оныклар тавышыннан шау-гөр килә. Мин яратам әбине, киләм каждый день. Әбидә бабайдан нык рәхәт. Без инде бәләкәйдән үк монда үстек. Әбиләр безне, балаларны, оныкларны кадерләп үстерделәр. Безне яратып, бабай төрле һөнәрләргә өйрәтте. Умарта корырга, казак кагырга. Әбиләр безне яратты инде. Төрле шәһәрләргә таралып яшәсәләр дә, Фәрраховлар туган нигезгә еш җыела. Гаиләләребездә әти-әниебез үрнәген сакларга, аларга охшарга тырышабыз диялар. Әти белән әниебезнең нык әйбәт кешеләр. Без аларны нык яратабыз. Кайтып йөрибез атна сайын шулай яннарына. Бүген көндә әти үзенең умарталары бар. Умарталарны кара кайтабыз булышырга. Икесе бик матур яшәп яталар шул. Аларга сау сәламәт, озын гомер телибез. Әти-әнибезгә бик зур рәхмәт. Безне 5 бала үстерделәр. Алар икесе дә тату гына булып яшәделәр. Кәҗбетдин һәм Люция Фәрраховлар Аллага мең шөкер диеп, шулай якыннары мәхәббәтенә төренеп, бәхетле картлык кичерә. Зур, бердәм гаиләдә һәркем әти-әнигә шиксез рәхмәтен җиткерә. Әти-әниебез исән сау булганга без нык бәхетле. Авыр вакыт булса да, сөенечләр булса да, без аларга йөгереп кайтабыз инде. Алар ничек тә булса безгә ярдәм итәргә тырышалар, безнең сөенечләребез белән уртаклашалар. Сәламәт булсыннар инде, шул инде җирләмәсеннәр, Алла берсә озын итеп тагы яшәсеннәр. Үзләре исән вакытта бала кояса күрмәсеннәр. Анаклары сөендерсен. Бергә рәхәт итеп яшик. Һәр вакыт бөтенебезгә үрнәк булып яшәдегез, эшләдегез. Бүтән тирә күршеләргә, авылга һәм бигрәк тә инде безгә ул вакытта әле сездән яшәрәк идек. Кәҗбетдин һәм Люция Фәрраховлар бүгенге матур тормышларына сөенеп яши. Иңгә иң терәп, кулга-кул тотынып, гомер юлыннан 60 ел атлаганны сизми дә калганбыз диләр. Ныклы һәм шиксез бәхетле Фәрраховлар гаиләсе күп еллар именлектә гаилә учакларын сүндерми яшәсен. Светлана Фазылова, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. 29-30 июнь көннәрендә имтихан тапшыру пунктларының әзерлеге тикшерелде. Сынау имтиханнары укучыларның һәм оештыручыларның БДИ тапшыру пунктларына дөрес үтүе белән бәйле моментларны кабатлап карау өчен дә кирәк. 3 июль көнне бердәм дәүләт имтиханнары старт алды. Укучыларның хис кичерешләрен Светлана Фазылова бүлеште. Беренче имтихан көнендә укучылар сайлап алу имтиханнары тапшырды. Информатика, география, рус әдәбиятыннан имтиханнар барлык таләпләргә туры китереп уздырылды. Бүген без лицейда бердәм дәүләт имтиханнарын башлап җибәрәбез. Бүген сайлап алган фәннәрне бирәләр укучылар. Ул рус әдәбияты, информатика һәм география. География бирүче юк бездә, информатиканы 5 кеше бирә. Литератураны, әдәбиятны 3 кеше бирә бездә. Башка елларны аны икенче районнарга китеп бирә торганнары, быел инде үзебезнең районда бирәләр бүтән экзаменнарны да. Коронавирус таралуга бәйле ситуациядә имтиханга керү юлында мәктәп укучыларын аеручы мәйданчыклар, метр ярым аралыкны саклар өчен сызылган линияләр булдырылган. Махсус аппарат белән тән температурасы үлчәнгәч, паспорт белән шәхесне тәңгәлләштерү үткәрелә. Шуннан соң укучылар имтихан тапшырыласы аудиторияга керә ала. Имтихан алдыннан дулкынлану кичерсә дә, укучыларның уңышка ышанычлары ныклы. Сдаю информатику, учусь в Мусульманском лицее. Сегодня сдаю спокойно и надеюсь на лучший результат. Җаваплы чорда укытучылар да укучылар өчен борчылуын яшерми. Имтиханнарга озаклап һәм тырышып әзерләнү яхшы нәтиҗә бирер дип өметләнә алар. Сегодня у нас первый экзамен по выбору, и 2 мои ученицы сдают литературу. Они готовились уже 3 года, и в 9 сдавали, и вот в 11, и желаем больших успехов.
тырышып укканның файдасын күрсеннәр. Аллаһ Тәгалә аларның барысына да тел ачкычлары бирсен иде. Үзләре теләгән балаларын җыеп, үзләре теләгән уку йортларына керсеннәр иде. Һәм әлбәттә инде үзләрен алар тормышта тапсыннар иде, исән-сау яшәсеннәр иде. Һәм ата-аналарның, мөслимебезнең горурлыгы булып үсеп җитсеннәр иде. 6 июль көнне рус теленнән бердәм дәүләт имтиханы узды. Бу төп имтиханнарның берсе. Югары уку йортларына кабул ителгәндә нәтиҗәсе беренче чиратта исәпкә алына. Бүген безнең төп имтиханнарның берсе рус телен бирәләр 11 класс укучылары. Бу инде иң күп бирелә торган фән. Безнең районда 99 11 классны тәмамлаучы укучы бар. Шудан 90-сын килер дип көтәбез. 12 аудитория булачак безнең бүген. Бүтән организаторлар да килгән. Пандемияга бәйле вазгыятьтә имтиханнар елдагыча май азагында түгел, июль башына күчерелде. Шул нисбәттән әзерләнү чоры да озайтылды. Укучылар бар җаваплылыкны аңлап, югары күрсәткечләргә ирешергә тели. 10-11 сыйныф дәврендә без имтиханнарга әзерләндек. Бүген рус теленнән имтиханнар, укытучыларыбызга рәхмәт әйтәсе килә. Барлык 11 сыйныф укучыларына үземә уңышлар телим. Бүген укучыларыбызның бик җаваплы көне. Чөнки рус теленнән алар имтихан тапшыралар. Укучыларыбызга чын күңелдән уңышлар телибез. Бердәм дәүләт имтиханнары июль азагына кадәр дәвам итәчәк әле. Чыгарылыш сыйныф укучылары белгәннәренә игътибарны туплап, төп һәм сайланма имтиханнарны уңышлы тапшырыр дип ышанасы килә. Светлана Фазылова, Динар Минхажев, Мөслим телевидениесе. Балалар телефон кулына әйләнде дисәләр дә спорт белән шөгыльләнүче егет-кызларның саны арта. Сәламәт яшәү рәвешен сайлап, спорт белән шөгыльләнүче үсмерләр ярыша ГТО нормативларын тапшыра. ГТО нормативларын тапшыру өчен Мөслимдә махсус мәйданчык та булдырылды. Бүген җирлегебездә сәламәт яшәү рәвеше алып бару, спорт белән шөгыльләнү өчен бөтен мөмкинлекләр дә бар. Парк һәм скверларда, балалар уен мәйданчыкларында, мәктәп ишегалларында спорт корылмалары урнаштырылды. Яшьлек спорт комплексында аерым ГТО мәйданчыгы эшләнде. Узган ел республика программасы ярдәме белән кайтарылган спорт мәйданчыгында егет-кызларыбыз бик теләп шөгыльләнә. Халык булай нормаларны әйбәт биреп баралар. ГТО нормаларын тапшыралар. Передовой оешмалар булды, больница. Менә спорт җегетләре башка менә аерым килеп биргән нормаларын биргән кешеләр дә бар. Кемнәрдер алтын, кемнәрдер көмеш, кемнәрдер бакыр медальләргә лаек булдылар. Бүгенге көндә бик күп райондашларыбыз ГТО билгеләренә ия. Аларның күбесе алтын билгесе. ГТО буенча 6 баскыч исәпләнә. Мәктәп яше 5нче баскыч белән төгәлләнә. Спорт рәвеше бик файдалы дисәң дә була. Мин спорт белән 5нче класстан бирле шөгыльләнәм. Анапада да ГТО бирдек. Төрле шәһәрләргә дә барып ГТО бирдек. Минем 4нче разрядның алтын значогы бар. Спорт ул сәламәт яшәү рәвеше. Минем уйлавымча, һәрбер кеше спорт белән шөгыльләнергә тиеш, чөнки ул бик файдалы. Без теге елны Анапада шулай ук ГТО бирдек. Мин ГТО нормаларын үзем теләп тапшырдым. Минем көмеш значогым бар. ГТО нормаларын тапшыру физик яктан сәламәтлеккә бик файда китерә. Үземә дә бик ошый. ГТО нормативлары 1931 елда кертелгән. Нормативларны 10 яшьтән 60 яшькә кадәрге ватандашларыбыз тапшырган. Нормативларны тапшырырга теләүчеләр ГТО сайтында теркәлергә тиеш. Аннан соң уен саны билгеле була. Нормативлар махсус ГТО мәйданчыгында тапшырыла. Лилия Шәймиева, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. Спорт белән шөгыльләнүчеләр өчен районда бөтен мөмкинлекләр дә бар. Хәер сәләтен үстерергә, белемен күтәрергә теләгән һәркем өчен мөмкинлекләр җитәрлек. Белем күтәрү дигәннән үзәк китапханәгә дәүләт архивы Татарстан барысы да фронт өчен, барысы да җиңү өчен 1941-45 еллар дип исемләнгән китаплар тапшырды. Китап бөек җиңүнең 75 еллыгына һәм Тассыр төзелүнең 100 еллыгына багышланган. 2 июль көне үзәк китапханә тормышында әһәмиятле вакыйга белән истә калыр. Бу көнне районыбыз мәгариф учреждениеләре җитәкчеләренә һәм үзәк китапханә коллективына Татарстан дәүләт архивы әзерләгән Татарстан барысы да фронт өчен, барысы да җиңү өчен китабын тапшыру тантанасы узды. Тыл хезмәтчәннәре сугышчан батырлар белән бер рәттән бөек җиңү көнен якынайту өчен үзләрен аямыйча хезмәт иткән. Истәлекләр китабында Татарстан халкының бөек җиңүгә керткән зур өлеше турында бай тарихи материал тупланган.
Барысы да фронт өчен, барысы да җиңү өчен китабы бүгенге көндә республикабызның тыл тарихын тулысы белән ачкан иң күләмле хезмәт булуы ассызыкланды. Biz endi o'zining o'rnidan topib, endi istek kitobini aylanir, hem endi o'quvchilarimiz, bundan bo'lgan bizning muallimlarimiz, ular endi bolalarımızga shu her kitobni har bitin anlatib, bolalarga qisqartirib, alik bir ko'p darslar, motor charalar, ular bo'yicha biz hali qararmiz deb ishontirib qolamiz. Хәтер китабында сугыш елларында ветераннарыбызның армый-талмый хезмәт итүләре турындагы шәхси истәлекләре дә аеруча зур әһәмияткә ия. Китап белән якынрак танышу өчен без дәүләт архивы хезмәткәре Илдар Шәфиковка мөрәҗәгать иттек. Бу гади монография түгел, һәм шипши фәнни эш түгел. Ул беренче чиракта балалар өчен эшләнгән, һәм энциклопедия өчен эшләнгән. Заманча технология кулланып, һәм инде бу китапның төп бурычы шушы сугышны белмәгән буынга, Алла бирсә белмәячәк буынга сугышның тәмен күрсәтергә. Тарихи китапның медиа ресурслар белән баетылган булуы да игътибарны җәлеп итә. Архив документлары, фоторәсемнәр, кинохроника кадрлары, фронтовикларның хатлары һәм башка беренчел чыганакларны смартфондагы махсус кушымта ярдәмендә карарга мөмкин. Бу китапны инде без үзебезнең китапханабызның фондына исәпкә алып, укучыларыбызга җиткеребез дип ышандырып каласым килә. Бу китап инде замана таләпләренә туры килеп, менә штрих-код белән без бу смартфоннар белән кирип китеп, шушы китаптагы бөтен мәгълүмат белән таныша алабыз. Хәтер китабы тарихи чыганак буларак файда белән куллану табар дип ышанасы килә. Светлана Фазылова, Динар Нуретдинов, Муслим телевидениесе. Коррупция темасы һәр даим актуаль, чөнки ул һәр өлкәдә чагылыш табарга мөмкин. Коррупция нәрсә ул? Райондашларыбыз коррупциядән котылу юлларын нәрсәдә күрә? Коллегаларыбыз шушы темага сораштыру үткәрде. Коррупция темасы ил башлыкларында борчый. Аның тамырына балта чабар өчен үзеңә бирергә һәм алмаска өйрәнергә кирәктер мәгәен. Моннан 12 ел элек коррупциягә каршы көрәш турындагы закон да юкка гына кабул ителмәде. Бу авыруга тең афәткә көрәш чаралары турында һәркем хәбәрдар булырга тиеш. Коррупция белән очрашканыбыз алай юк үзебезнең, но телевизорлардан ишетеп беләбез инде. Бу бик әйбәт күренеш түгел. Конечно, она есть, она во всех частях, во всех средах, так сказать, встречается. Постоянно с ней сталкиваешься, как бы и в бытовой жизни. Не знаю, как у вас здесь, но у нас это как бы абсолютно нормальная ситуация. Коррупция белән очрашканым юк, безнең җирлектә коррупция бар дип уйлыйм. Коррупция белән үземнең очрашканым юк. Кешегә дә очрашырга теләмим. Бик әйбәт түгел инде ул ди. Дөньяда бар инде, андый кешеләр дә бар. İşte biz televizorlardan görüp инде. Ну, булмаса biz бик шат булабыз. Korrupsiya bizde görünmüyor. Ну, ilde var bu ilde. Kimgədir нәрсәләр бирмәскә кирәк. Һәм үз эшеңне төгәл итеп эшләргә кирәк. Шул вакытта коррупция булмаячак. Мин коррупцияга гомумән негатив карыйм. Безнең җирлектә яшәгән дәврдә инде минем үземнең шәхсән коррупция очраклары белән ишеткәнем юк һәм ишеткәнем дә юк андый очракларны. Коррупция ул сәламәт җәмгыятьтә гомумән булырга тиеш түгел дип уйлыйм. Что касается коррупции, отношусь к ней отрицательно в корне. И чтобы ее не было в корне, это зависит от каждого человека. То есть, если человек не будет давать взятки, значит и коррупции не будет. То есть, все это зависит только от самого человека. Вот. А это все зависит от нас, от каждого из нас. Минем үземнең коррупция белән очрашканым юк. Әмма танышларым һәм дусларым янында укырга керүчеләр яисә юлда бер хәл булса, ришвәт бирүчеләрне беләм. Коррупция бик яман чир. Яманлыгы шунда ул күзгә күренми. Аның алучысы да коррупционер, бирүчесе дә. Чөнки бирүче үзенең мәнфәгатьләрен тормышка ашырыр өчен тәкъдим итә. Алучы үзенең нәфсесен тәэмин итәр өчен, нәфсесен канәгатьләндерер өчен мөслим халкы коррупцияга каршы үзе көрәшергә тиеш, үзеннән башларга тиеш. Шуңа күрә гадел булмаган эшкә түләү, гадел булмаган әйбер өчен акча сорау бу түбәнлекнең иң түбән баскычы.
Законсыз төстә кешеләрдән акча алу яисә җыю коррупция ни дигән сорауга төгәл җаваптыр. Моның белән күпләрнең очрашканы яисә ишетеп белгәне бар. Ләкин ни генә булмасын, бу күренеш безнең гадәти көн күрешебезгә, тормыш рәвешебезгә әверелмәсен иде. Лилия Шәймиева, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. Районда үтүче тантаналы чараларда үзенчәлекле бизәлгән велосипедлыга күпләр игътибар итәдер. Михайлов кавылыннан Әмин Сиражетдинов ул. Яшьтән велосипед спорты белән шөгыльләнә. Бөек җиңүнең 75 еллыгына үз куллары белән һәйкәл ясауы да зур кызыксыну уятты. Әмин Сиражетдинов турында Светлана Фазылова репортажы. Россия күләм велойөрүшләрдә катнашкан Әмин Сиражетдинов 67 яшендә булса да, Мөслимгә, хәтта Әлмәт шәһәренә дә велосипед белән баргалы икән. Велосипед спортына мөкиббән булуы бакчасында велосипедка һәйкәл куюында да күренә. И вот название. Передняя рулевая декоративная платформа на пластиковой основе с верхним и нижним ярусом с подсветкой. Здесь еще фонарик надо будет поставить. А это задняя декоративная платформа. Быстросъемные снимки могу менять здесь. Вот памятник или это, много чего поменять. Әмин ага үзе йөргән велосипедка баннер форматында элмә такталар эшләтә. Аларда районыбыз һәм республикабызда үтүче истәлекле вакыйга даталарга, спорт ярышларына бәйле символика күрсәтелгән. Спорт төрләре атрибутлары да бар. Быел велопарад 5-й булга тиеш. Если коронавирус помешать позволит. Вот. Мен участник уже 4 велопарадов. Әлмәткә 1 год своим ходом бардым монда недән авылдан. Тоже быстросъемный. Яшьлектә Җәлил бистәсендә эшләп, пенсияга чыккач, Әмин Сиражетдинов Михайловка авылындагы туган йортына кайтып урнаша. Өлкән яшьтә булуына карамастан, спортны ярата. Ишек алдында үзе ясаган җиһазларда спорт белән шөгыльләнә. Ялгызы яшәсә дә, күңел көрлеген югалтмый, үз кулы белән ясаган бизәк корылмаларга җан җылысы өрә. Мен башта флюгер затея булган иде. Флюгер ясарга, менә һәйкәлне. Һәйкәл түгел, флюгер просто. А потом дорабатывал, и магазинда красивый флажок. Это окончательное решение менә шушы нидән килеп чыкты. Памятник ясарга. Үй каршындагы калкулыкта Бөек Ватан сугышы истәлегенә һәйкәл ясап куйгач, тынгысыз авылдашка карата Михайловкалыларның ихтирамы тагында арта. Әмин аганың әтисе Бөек Ватан сугышында катнашкан. Һәйкәл вафат һәм исән ветераннарга хөрмәт йөзеннән ясалган. Юктан да искитерлек нәрсәләр ясап, кешелек тормышын яхшыга үзгәртү нияте белән янып яши авыл агасы. Гомерен рухи матурлык өләшүгә багышлаучы Әмин Сиражетдиновка саулык, имин тормыш телибез. Светлана Фазылова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Бүгенгә шулар, мин Римма Авзалова сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. В Татарстане стартовала акция «Жизнь без наркотиков», целью которой является объединение усилий органов государственной власти и населения в решении вопросов противодействия распространению наркомании и наркопреступности. А фактов противоправной деятельности, связанных с незаконным оборотом наркотиков, граждане могут сообщить по телефонам 02 и 112, на телефон доверия МВД по Республике Татарстан 291 2002, а также в дежурную часть отдела полиции по месту жительства. Полученная информация будет незамедлительно проверяться, в отношении правонарушителей применяться предусмотренные законом меры. Татарстанда 8-нче ел сайын уздырыла торган ачык республика телевизион эшләүче эшләрнең «Наше время, безнең заман» иҗат фестиваленә старт бирелде. Катнашу шартларын bzzm.ru сайтында белә аласыз.